Дуслар, сәлам! Сезгә тагын бер яңа җырымны тәкъдим итәм. Сүзләрен аның Гүзәл Мөхлисова исемле кыз иҗат итте. Ә инде көе үземнеке. Тик бераз гына көнләш дип атала. Бу җырны Алла боерса барлык музыкаль мәйданчыкларда ишетерсез. Кемнәр инде минем социаль челтәрләрне, сторисларны карап бара, алар инде беренчеләрдән булып ишетерләр. Әлегә сезгә гармунга җырлармын шушы җырны. Сездән комментарийлар көтеп калам. Э, кабул итеп алыгыз. Йолдызларга буем җитмәс, кулларым күккә тиемәс. Матурлар күп тик шулай да йөрәк икене сөймәс. Йолдызларга буем җитмәс, кулларым күккә тиемәс. Матурлар күп тик шулай да йөрәк икене сөймәс. Яратуыңнан шикләнмә, тик бераз гына көнләш. Йөрәгем бит берәү генә, эзләмә бүтән көндәш. Яратуыңнан шикләнмә, тик бераз гына көнләш. Йөрәгем бит берәү генә, эзләмә бүтән көндәш. Хыянәтне җаным белмәс, ятларга сине бирмәс. Чибәрләр күп тик шулай да күзләр бүтәнне күрмәс. Яратуымнан шикләнмә, тик бераз гына көнләш. Йөрәгем бит берәү генә, эзләмә бүтән көндәш. Карлыгачлар көзен килмәс, башка ояга кермәс. Гүзәлләр күп тик шулай да йөрәк бүтәнне сөймәс. Яратуымнан шикләнмә, тик бераз гына көнләш. Йөрәгем бит берәү генә, эзләмә бүтән көндәш. Яратуымнан шикләнмә, тик бераз гына көнләш. Йөрәгем бит берәү генә, эзләмә бүтән көндәш. Йөрәгем бит берәү генә, эзләмә бүтән көндәш.